Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламе хөрмәтле милләттәшебез Файзуллина Мөнзилә Сафиулла кызына юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны Новоспасск бистәсендә яшәүче кызы Лилия, кияве Раил, оныклары Рамис, Альбина һәм Риналь котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1958 елның 21 гыйнварында Урта Терешко авылында дөньяга безнең газиз әниебез гаиләдә икенче бала булып аваз салган. Буй җиткәч газиз әтиебезне очратып матур гаилә коралар һәм татулыкта 38 ел бергә гомер кичерәләр. Шушы мәхәббәт эшендә безне ике кызларын тәрбияләп үстерделәр. Кызганычка каршы 2014 елда әтиебез озак авырап ятканнан соң мәңгелеккә китеп барды. Бу кайгыны барыбыз да бик авыр кичердек. Газиз әниебезгә сары сагыштан саргаймаска без бала оныклары ярдәм иттек. Үзең буй үсеп, гаилә корып, улыңа оныклар алсаң да барыбер адам баласына бу дөньяда әни кирәк. Аның кочагына кереп сыенырга, булмаса еракта яшәү сәбәпле җылы тавышын ишетер өчен генә шалтыратырга мөмкинлек булуда олы бәхет. Аллаһ Тәгалә безгә шөкер бу мөмкинлекне кызганмаган. Әниебезгә кайтып, аның назын татып, киңәшләрен ишетеп, кайчакта шелтәсен дә алып кайта алабыз. Туган өебездә утлар яну үзе бер олы бәхет. Я Ходаем, бәхетебезне күпсенмә. Озак еллар бала булып калырга насыйп ит. Яраткан әниебез. Котлы булсын синең матур туган көнең. Алда бәйрәмнәр сине бик күп көтсен. Әлеге бәйрәмнәргә җыелышып бар бала оныкларын килсен. Юк ул синдәй әниләрдер. Син безнең иң җылысы, иң матур, сөйкемлесе, иң кадерле, назлысы. Безгә гомер бүләк итеп, тәрбияләп үстердең. Безнең аркада күпме син йокысыз төн үткәрдең. Рәхмәт әйтеп, алларыңда башыбызны иябез. Безне сагынып көткәнне кадерлебез, беләбез. Котлыйм сине туган көнең белән. Иң кадерле кешем, әнием. Ак кырлардай ак бәхетләр телим. Күп шатлыклар телим сиңа мин. Син бит әни назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганга йокылар да тыныч, көннәрем дә уза бит ямьле. Җылатасың безне назың белән. Син бит әни иң сөйкемле. Синең күзең ягымлы һәм нурлы, карашларың аңлар һәр кемне. Рәхмәтләрем шиксез сиңа әни. Синнән үрнәк алып яшим мин. Гел рәхәттә яшә, сөенештә. Иң кадерле, якын кешем син. Кадерле Мөнзилә апа, балаларыгыз юллаган теләкләр тормышка ашсын. Сезнең өчен алдагы җыр яңгырый.
Şure